Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһ субханаһу ва тааля һәрберебезгә дә ике дөнья рәхмәтен, ике дөнья нигъмәт хәсәнәтен биреп, җәннәтләре белән шатландырсын. Бу дөньяда хакыйкый коллары булып, бу дөньядан иман белән үтеп китәргә насыйп итсен. Рамазан ае башланды. Рамазан аенда Аллаһ субханаһу ва тааля кушкан шушы олы гыйбадәтне үтәр өчен тиешле безгә белгерткән эшләре бар Рамазанның. Рамазан уразасын тоткан вакытта, әлбәттә, иң хәерлесе, иң беренчесе сәламәт булу. Әгәр дә сәламәтлегеңә зарар килә икән, инде Аллаһ субхана ва тәгалә анда бер җиңеллек бирә. Ва ин кунтум марда ау галя сәфәрин, мөким булмасаң, ягъни бер җирдә утырып 15 көннән артык бер җирдә яшәмәсәң, 15 көннән азрак булса, бер, димәк, сәфәрдә син. Яки авыру булсаң, фәгыйдәтү мин әйямил ухара. Башка айларда син шушы бер көнгә бер көнне каза кылып тотып бетерерсең, иншаллаһ тәгалә. Шуны Аллаһ тәгалә белгертә. Сәламәтлек. Әгәр дә инде син олы кеше икәнсең, әгәр ниндидер бер төзәлмәс, терелә алмый торган бер авыру белән хасталангансың икән, ул вакытта фидия дигән төшенчә бар. Фидия, ягъни Сәхәрдә һәм ифтарда авыз ачтырып һәм сәхәрне ашатырлык дәрәҗәдәге берникадәр күләм ризык алырлык дәрәҗәдәге яки ризык белән, яки инде шушы акча белән акчалата бирә торган бер садакасы дип атала. Ягъни фидия бу быел безнең Татарстан Диния нәзарәтенең казыйлар һәм голәмәләр шурасы санап чыгардылар, бер кешегә фидия 200 сумнан чыгардылар. Без шул исәптән, ягъни калган ничә көнебез калды исә, кабатлап әйтәм, авыру, авырулары төзәлми торган авыру, хронический дип әйтик, башка көннәрдә дә тота алмый ул. Яки инде картлык сәбәбе белән зәгыйфьләнгән, олыгайган, олылык сәбәбе белән тота алмаган кешеләргә фидия бирелә. Ләкин инде мондый кеше тота алмаса, мәсәлән, терелергә мөмкинлеге бар, яки ул әле яшь, аның көч-куәте бар, аларга нишләргә? Фидия бирергәме соң? Бирсә, бик хуш. Биреп һәм тагын аның өстенә ураза да тотырга туры килә. Чөнки аның куәте бар. Ураза тотуның Коръәни аяте белән килә. Кадерен белсә идегез, фидия биреп, әлбәттә, була, ләкин ураза тоту кадерлерәк. Ягъни безнең биредә фикх, ягъни шушы шәригать кануннарында билгеләнгән, әгәр дә яшь кеше һәм авыруы аның кадәр үк көчле булмаган, терелергә мөмкинлеге булган һәм көч, көч куәте булган кешеләргә фидия дә биреп калган көннәренә тагын инде аның өстенә ураза да тотсалар, нур өстенә нур булыр, иншаллаһ тәгалә. Һәм инде нинди вакытта, тагын ураза тоткан вакытта нинди хаталар булуы мөмкин, нинди ялгышлыклар булуы мөмкин, нәрсә эшләргә ярый, аны да без белергә, өйрәнергә тиешбез. Ураза, Рамазан ае үтеп китте исә, тагын кире бу үтеп киткән Рамазанны кайтарып булмый, шуны белергә кирәк. Бер китте исә кайтарып булмый аны, су бармак арасыннан, учыбыздан агып төшкән су кебек кире кайтмый. Бу Рамазанның кадерен белеп калырга кирәк. Шуңа күрә тырышырга кирәк. Әгәр дә, әлбәттә, Рамазан аенда онытылып китеп берәр нәрсә каптык яки бер су эчеп куйдык, яки ир-хатын мөнәсәбәтенә кердек исә, бу вакытта исебезгә төште исә, уразаны дәвам итәбез, тотып бетерәбез. Уразаны ачырга ярамас. Кирәкмәс. Каза булырмы? Юк, онытылган өчен юк, нисиян ди. Әгәр дә инде хаталанып, ашадык, эчтек яки ир-хатын мөнәсәбәтенә кердек исә, бу вакытта каза кылына, хата белән. Ни өчен, нинди аермасы бар соң онытылып һәм хатаның дигәндә, мәсәлән, онытылып ул ураза икәнлеген онытты. Ә инде хата, ул белә ураза икәнлеген. Мәсәлән, тәһарәт алганда авызына су кабып, гыргыра ясады һәм йотып җибәрде ялгыш. Бу белә, ураза икәнлеген белә, гыргыра ясарга кирәкмәгәнлеген белә. Тамакны чайкасаң, бөек ихтимал, синең тамагыңнан су үтеп төшәргә мөмкинлек бар дигәнне белә, хаталанды. Монда, әлбәттә, каза кылырга, ягъни башка айларда бер көнгә бер көн каза кыласың. Каза кылмыйча булыр микән соң дигәндә, булмас, әлбәттә. Рамазан аеның уразасы өстеңдә калачак, синең өстеңдә бер җаваплылык булып торачак. Ә инде әгәр дә кеше белә торып, Әй, булмады инде миннән дип, яки шәһвәтенә чыдый алмыйча ашады, эчте, яки ир-хатын мөнәсәбәтенә керде исә, ул вакытта бер көн каза тота һәм туктаусыз ике ай буенча 60 көн ураза тота. Туктаусыз. Бер туктаусыз. Яки инде 60 көн буенча кешеләрне, ягъни хәерчеләрне, фәкыйрьләрне ашатып бара. Кәфараты бар. Кәфараты куркынычрак, ягъни бик авыр ул. Бер көн өчен 60 көн кәфарат һәм бер көн каза, 61 көн дигән сүз. Бу сакланырга куша Аллаһ Субхану Тәгалә. Кәфарат кылу дәрәҗәсенә китермәгез, үзегезнең нәфсегезне саклагыз ди. Нәфсегезгә хуҗа була белегез. Нәфсегезне дилбегәли, җөгәнни белергез, тыярга өйрәнегез ди. Рамазан үзе нәфесне җиңәргә өйрәтә торган ай. Нәфесне тәрбияли торган ай. Аллаһ Субхана Тәгалә Рамазан аен ахырына кадәр тотып бетерергә насыйп итсен. Рамазан аенда Аллаһ Субхана Тәгаләнең әҗер-савапларын алырга насыйп итсен. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.